Дөньяла яшәү ямен хезмәттә барлык якындарына изгелектәр кылуда күргән олы йөрәкле безгә үз апаһына, бер агайына, ике һеңлеһенә кадерле һеңле апай Ирина Муллахмәт кызы Вәлиева бүген 60 яшьлек күркәм юбилей уңайыннан күп ханлы тугандарынан котлаулар кабул итә. Без апайдары Венера, Рида, Лена, агасы Валерик, кесе тугандары Лилия, Лира һәм уларның гаиләләре һездән тапшыру аша якыныбызны тәбрик итеп изге теләкләребезне yetkirәбез. Туганыбыз Ирина Вәлиева 1962 елның 6 декабрендә Каридел районының Тат-Өреш авылында ишле гаиләле 5-нче булып дөньяга килә. Баласактан апай агайдары ата-әсәһе Муллахмәт менән Назифәнең мөхәббәт надына төренеп үтә ул. Әлегендә Октябрьский калаһында игелекле гомер итә. Бөекле кешебез тормыш иптәше Мансур Мәсәгуд улы менән тату гаиләләр Резида кызлары менән Рузил улдарын үстереп, яхшы тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Азали, Самир, Арслан ияндәре өчен ян атып, һөеп бәхетле олатай өләсәй булып яшәйдер. Октябрьский калаһында зур 2 катлы йорт алып сыктылар. Уларның тырышлыгына барыбыз да хокланабыз. Кадерлебезнең кулынан килмәгән эше юктыр ул, бар яктан да килгән ул. Баксаларында яшелсә емеш елда мул уңыш бирә. Гөл сәскәләре иртә яйдән һуңгы көзгә тиклем күздән явын алып утыра. Әле якындарыбыз хаклы ялда булһалар да кул каушырып ултырмайдар. Кышкылыкка кайнатма салаттар эшләй, ияндәрендә тәрбияләшә. Йорт ишеге һәр кем өчен асык, күңел ялыһы барыһы өчен дә итә. Өстәл тулы хөрмәт. Газизебез, без һинең менән сикһез горурланабыз. Изге күңелең, олы йөрәгең, ярдәмсаллыгың, бар яхшылыгың өчен рәхмәт әйтәбез, яратабыз һине. Балаларын ендәреңә һин һәр сак үрнәк һөйеклебез. Нурлы йөзеңдән бер гасан да елмаю китмәһен. Борсу хәсрәт ишек какмаһын. Иң мөһиме сәламәтлектән һине Ходай айырмаһын. Туган янлы, киң күңелле, сабыр, уңган, булдыклы, кешелекле булганың өчен без һине барыбыз да яратабыз, хөрмәт итәбез. Алдагы гомер юлыңда безне, тугандарыңды, якындарыңды һөендереп, кадер-хөрмәттә, бәхеткә уралып, бәрәкәттә, муллыкта яшәһәң ине кадерлебез. Язмыштың ягымлы елдәре генә итһенеһез яшәгән тарафтарга. Тормышың бәрәкәтле, өстәлдәрең мул, күңелең гел шат булһын. Безнең якындарыңның кадер-хөрмәтендә һәр аткан таңга шатланып, бергә булып, бердәм булып яшәйгәле. Кешелекле бит һин, изге янлы, ярдәмсыл һин бутка туганга. Һинең газиз кеше бармы икән? Без бәхетле тик һин булганда. Хыдылып аткан сихри алһу таңдар килһен һиңә кояш, нур булып, сәламәтлек, бәхет юлдаш булһын, куаныстар килһен ургылып. Иң изге теләктәр менән апайдарың Венера, Рида, Лена, агайың Валерик, кесе тугандарың Лилия, Лира һәм уларның гаиләләре. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесен. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесе. Бүгенегесе қадерлен, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, олда балған ғымыры. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, олда балған ғымыры. Життер житмәс ризық қуабық, кияр кимәс кисәкті. Безнең яшілігі біз битул, нишек кенә дисәкті. Безнең яшілігі біз битул, нишек кенә дисәкті. Бүгенегесі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, олда қалған ғымырыны. Бүгенегесі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, олда қалған ғымырыны. Нишек
gene demesek de bizning o'tganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün. Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün. Qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsə